Хәерле кич, Камал театры яңа бинага күчү карары чыгуга ук шәһәр үзәгендә урнашкан бинага күз атучылар күп булды. Тәкъдимнәр арасында бу урында музыкаль драма театры ачуда бар. Утсыз төтен булмыйдылар, шуңа күрә бүген музыкаль драма театры суга сәнәк белән язуга бердә охшамаганын билгеләп, без кунакларыбыз белән шул хакта сөйләшеп алыйк, фикерләшеп алыйк. Рәхим итегез. Хәерле кич. Шуннан да музыкаль драма театры бүген реаль күренәме? Бу тормышка ашырлык шундый хыялмы? Һәм җиттеме инде шушы җирлек, бигрәк тә менә йолдызларның бергә туры килүе? Миңа калса, театрлар күбрәк булуы әйбәт күрсәткеч минемчә. Бик күп нәрсәләр әзер, ләкин мин беренче чиратта җитәкче турында уйлыйм. Менә ул җитәкче концепцияны, ул җитәкче труппаны, ул җитәкче оркестрны һәм башка репертуарны карарга, уйларга куелган кеше булырга тиеш. Һәм ул нинди кеше, мин хәзер әйтә алмыйм. Чөнки менә алда куй, менә хәзер кемдер ниндер фамилияны билгеләргә мин әле әзер түгел. Шуңа күрә минем бер тәкъдимем бар хәл итүчеләргә. Әгәр менә шундый конкурс узса иде, менә концепциялар конкурсы, теләгән кешеләр алар үзенең концепцияны, үзенең теге карашны күрсәтергә тиешләр. Соңгы вакытта бөтенләй бер концепция белән, әйме? Камалның яңа бинасы концепция, театр концепция. Без җәмәгать 21 гасырда яшибез. Хәзер шыр шундый, әгәр концепция булмаса, син тикшерә алмыйсың, кая менә ничек менә эшләр бара ул театрда. Син аны просто җәйгә, берничектә контролировать итә алмассың. Әгәр дә планнар үзгәрә, юк, менә шун концепция кирәк. Ничек труппаны җыябыз. Чөнки чынлап та безнең мәсәлән Камал театрында, Тинчурин театры, кай вакыт Токариев театры, хәтта Әкият театры, кай вакыт музыкаль драматик, Курчак театры әлбәттә. Кай вакыт бик еш. Һәм репертуарыбыз без әгәр шулай сорау куярга кирәк. Сүз милли музыкаль театр турында бара, я ике телдә эшли торган театр турында. Бу сорауны без бүген дә куйдык, шуннан да бу милли театр булачак, нинди театр булачак? Әгәр дә милли театр булса, һәм мин ике кул белән аны хуплыйм ул идеяны, ләкин аңларга кирәк, без бөтенебез бер репертуар белән эш итәбез, бөтен театрлар. Менә монда җыелышлар арасында барысы да театр, музыка дөньясына кагылган кешеләр. Менә журналисттан сорыйк әле, читтән күзәтүче буларак. Барырга теләүче, бәлки тамашачы буларак, нинди тамаша, бәлки гомумән алган нинди театр күрәсе килер иде. Бу ул да булса, безнең моңа кадәр ияләнелгән, без күргән җырчылардан, йолдызлардан, актерлардан тагын җыелган, нидер формалашкан яңа труппа һәм яңа әсәрләрме бу? Яисә гомумән алганда, гомумән яңа җирлектә, яңа йөзләр белән эшләнгән труппамы бу? Нидән күрәсе килер иде? Ул милли театр булырга тиеш. Менә якутларда бар бит Аланхо. Үзләренең милли театрын төзүделәр алар юктан түгел, үткәннән, тарихтан, борынгыдан эзләп табып. Безнең дә ул үзебезнең милли театрны төзү шансы. Әлбәттә, музыкаль драма театры кайчандыр заманында Сәйдәшләр, Тинчуриннар эшләгән театр. Аның кайберенә шул зәңгәршәлләр, ләкин ул бүгенге яраклаштырылган, галимнәр белән эшләгән, этнографиядә булсын, фольклор булсын. Йөзләргә килгәндә булган йөзләр белән эшлибез инде башта. Аларны чакырып эшләтеп була, бөтен труппаны җыеп кую дигән сүз түгел бит ул. Башка театр труппасы артисты да килә дә җырлап китә, нәрсәсе бар аның? Менә сезнең Нияз әфәнде, сезнең фикерне дәвам итеп, чыннан да кайбер кешеләр, кайбер шәхесләр алар министр яндарак йөри, шуңа күрә аларны беләләр, кемдер күләгәдә, шуңа күрә бу инде үзеңне күрсәтергә, үзең турында белдерергә менә дигән форсат булыр иде, менә мондый конкурс бәйгеме. Әмма алай да ярар җитәкчесе булыр, концепциясе дә булыр, эшләрлек ресурслар, труппа, актерлар, режиссерлар бармы соң бүген Татарстаныбызда? Менә нинди театр төзәргә җыенабыз инде? Нинди дәрәҗәдә булырга тиеш, ул нинди жанрларда, ул нинди актерлар җырлый гына белә торганмы? Әмма ул
бик әйбәт хәрәкәтләнә торган, бии торган. Аның өчен аерым танцеваль труппа кирәк, җыярга шулай бит, актерлар булдыра алмаса, җырлый гына белсә шулай бит. Менә күптән түгел генә Камал театрына Мәскәүдән килде мюзикл, зур мюзикл. Анда 2 оркестр тоташты безнең оркестр белән бергә, җырладылар. Алар бөтенесе дә микрофоннан иде, актерлар, һәм оркестрны аста утыртып, шул оркестр чокырына шулай ук микрофоннар белән бөтенесе булды. Шуның хәтле ул тәңгәл шушы бинага, шушы сәхнәгә, шуның хәтле тәңгәл, мин шунда уйлап утырдым, әйтәм, кара әле, менә Камал театрында менә шундый спектакльләр, музыкаль спектакльләр күрсәтсәләр, мен әйтәм, шундый әйбәт туры килә икән бу бинага дип утырдым мин. Нигәдер менә шундый фикер килде минем башыма. Шуңа күрә ул югары дәрәҗәдә актерлар, кадрлар булырга тиеш. Драма, дөрес әйтә Нияз, хәзер һәрбер татар театрында репертуарда бик күп музыкаль әсәрләр. Чөнки ул безнең өчен генә хас булган музыкаль драма жанры, аны тудырдылар театрның нигезендә үк, татар театрының нигезендә үк, ул безнең милләт өчен генә хас жанр, музыкальная драма. Шуңа күрә без ансыз бер кая бара алмыйбыз. Ул музыкаль драмаларның бөтенесен Камал театрында да күрсәтеп була, Тинчуринда, Кариевта да аларны була. Ә монда инде ул ниндер универсаль бина булырга тиеш дип уйлыйм мин. Ул ике телдә дә булырга тиеш, шулай бит, һәм төрле жанрлар. Шундый көчле мюзикллар булырга тиеш, заманча куелган, шулай бит. Оперетта да бәлки куелыр. Менә шундый музыкаль театр. Музыкаль комедия, әгәр ике телле булса, алар бик күп. Монда җырчыларга, артистларга без музыкаль әсәр дип әйтә алабызмы, Ситсы туйны спектакль? Күпмедер дәрәҗәдә әйтә алабыз, әлбәттә. Менә шундый спектакльләргә миңа калса, халык менә бик йөгереп килер иде андыйларны. Безнең бит Камал театрының акустик ниләре бик сыйграк. Анда бар шундый акустический чокырлар, прям зал бинасында. Шуңа күрә микрофон белән эшләгән актерлар сәхнәдә, анда бик отышлы күренәсе Камал театры сәхнәсендә. Шуңа күрә менә шундый. Бу әлбәттә җитәкчедән, концепциядән тора торган нәрсә. Тере тавышлар белән микрофон аркылы җырларга ансы инде кадрларга килгәндә, безнең бит җырчыларны, шундый спектакльләрдә катнаша торган җырчы артистларны әзерлиләр консерваториядә, шулай бит, һәм безнең музыка көллиятендә. Аларның бар ниндидер сәгатьләр, актерлык усталык сәгатьләре өйрәтәләр. Артистлар өйрәтергә, ләкин ул бик әз. Алар әлбәттә нәрсәдер эшлиләр инде драма артисты буларак, алай ук көчле түгел. Менә чын әйбәт укыган драма артистлары белән чакмата табылыр. Программада үзгәрергә мөмкин. Менә Эльмира ханым, композитор буларак, сез Айдар драматург буларак, сез нинди итеп күрәсез ул булачак милли музыкаль драма театры? Монда беренчедән мин әйтер идем, чыннан да монда төшенчәгә башта игътибар итәргә кирәк. Музыкаль драма театрымы, музыкаль театрмы? Булар икесе ике нәрсә, чөнки музыкаль театр ул безнең юнәлешен үзгәртәчәк. Менә шушы мюзикллар, оперетталар, классик жанрларның ниндидер менә шушы җитди күләмле әсәрләр дип әйтим инде мин тәшкил итәчәк. Музыкаль драмага килгәндә безнең инде республикабызда булган барлык театрларның репертуарында алар бар. Бу беренче. Һәм икенче мәсьәләгә килгәндә, әлбәттә мин Нияз Рауфович белән килешәм, монда концепцияга бәйле мәсьәлә бу. Җитәкчедән әлбәттә торачак, конкурс игълан итәргә кирәк дип уйлыйм. Мин дә бу фикер белән килешәм. Ләкин шуны әйтәсем килә, безнең кадрлар мәсьәләсендә әлбәттә консерватория әзерлекне алып бара. Җырчылар мәсьәләсендә әйтәм. Бу һәм башкаручылар мәсьәләсендә оркестрны тәэмин итәрлек музыкантлар бүгенге дәрәҗәдә алар укып чыккан, тәҗрибә туплаган һәм җырчыларга кагылышлы. Ә менә композиторларга кагылышлы мәсьәләдә мин әйтер идем, монда ниндидер менә урын, сорау тудыра торган урыннар бик күп. Чөнки әйтәсем килә, менә хәзерге консерваториядә укучы студентларга игътибар бирсәк, анда татар фамилиясе гомумән күренми. Алга таба безнең кем иҗат итәчәксең? Башта шул сорауга да җавап бирергә кирәк. Без, мәсәлән, 90-нчы елларда бик актив эшләде конкурслар, фестивальләр, композиторларга махсус юнәлеш биргән. Без шул конкурсларда, фестивальләрдә тәрбияләнеп үстек. Һәм шушы татар мөхите белән татар милләтен язмышын кайгыртучы балалар булып үстек. Ә бүгенге көндә әлбәттә балалар җыры фестивальләре бар, ләкин аларның менә юнәлеше ничектер уздырырга да
ниндидер җырлар әлбәттә иҗат ителә, шуның белән нокта куела, аның сыйфаты, алар милләт язмышы турында уйландырамы, алар киләчәккә нәрсәгә өнди, алар турында уйлаган кешеләр юк әле бүгенге көндә. Һәм менә шуны әйтәсе килә, тагын бер момент, бу эшне даими рәвештә репертуарын булдырып, залны туплап, оркестрны һәм труппаны туплап, эшне менә әйтәбез бит әле поставить на поток дип, аны куяр өчен монда бик зур чыгымнар да кирәк, һәм моңа 1-10 еллап вакыт кирәк. Минем уйлаганча, монда ниндидер кыска вариант, әйтим инде, кыска метод, шушы театрга таба юлны башлар өчен, аны тулысынча аерым бер милек итеп ачыр өчен, безнең инде әлбәттә Муса Җәлил опера театры бар бит инде ул, һәм без карыйбыз, Мариинский театрны алсак, Большой театрны алсак, һәм гомумән шундый зур мәртәбәле театрларны алсак, анда труппалар икегә бүленгән. Игътибар итәсездер. Бар зур состав труппа һәм милли труппа. Милли труппаны без булдырсак, менә шушы консерваториядә укучы балалар, бүгенге көндә Әлфия Заббарованың студентлары, алар инде бик күп эш башкара бүгенге көндә, алар әсәрләр куялар, шулай бит. Шушы милли труппага инде опера театрына беркетсәк, шушы труппа буларак, һәм айга 1-2 тапкыр инде репертуарга кертеп, афиша кертеп, раслап карасак әлеге әсәрләрне, алар тамашачы җыя аламы? Ничек сатыла? Һәм бу эшне әлбәттә сатыламы, сатылмыймы эшләргә кирәк, куярга кирәк, тамашачыны тәрбияләргә кирәк, аңа кирәк вакыт. Шуңа күрә аерым менә бүген бинаны алдык та, ачтык та, ул эшләп китте дә, тамашачы зал тутырып утыра, дәррәү кул чаба дигән сүз түгел. Димәк, без әле моңа әзер түгел. Мин уйлыйм, без әле әзер түгел. Казанга тагын бер театр кирәкме, юкмы, моның турында без сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итәрбез. Безнең Камал театрының яңа бинасы әле әзер булмаса да, аның инде иске бинасына кулланыш таптылар булса кирәк. Бүгенге көндә бар Казан филармониясында мюзикллар эксперименты дип әйтик инде, алар классик концертлардан тыш, теге яки бу танылган әсәрне мюзиклга әйләндереп, шундагы җырчылар белән башкарып чыгалар, һәм халык йөрми түгел буга, чөнки бер кадәр әле бу коммерциялы жанрда, никадәр теге биеклеккә тартыладыр, без әйтә алмыйбыз. Менә бу юнәлешкә дә бармас микән безнең бу бинадагы кайбер тамашалар? Ничек уйлыйсыз, Рүзилә? Барадыр. Минем башта Зөлфиягә каршы килүемне әйтергә телим. Ике телле театр дип күз алдында тотмыйсы иде. Безнең Курчак театры бар ике телле, ләкин без беләбез, татар спектакльләренә йөрүчеләр аз. Безнең опера театры ике телле, ләкин татарча спектакльләр күпме генә. Шуңа күрә без милли татар телле театрны күздә тотып эшләсәк иде. Һәм күпме еллар узар, без аны күпме репертуар ярап, тамашачыны ничек ияләштерербез, булар бөтен сузак еллар сорый, ләкин без милли татар театры төзергә тиеш. Менә хәзер Камал театры ачылаймы? Анда эш сәхнә булачак. Хәзер Камал театры кастинг игълан итте. Анда актерлар җыялар. Хәзер менә 30-га хәтле, 30 яшькә хәтле актерлар шунда китәчәк кастингка, һәм труппаны 100-гә хәтле тутырырга кирәк. Ул 50-гә якын кеше җыярга тиешләр алар, име? Хәзер безгә бу театрга кем кала эшләргә, каян җыялар артистларны? Үзгә тамашачы җитми дип борчыласыңмы? Яхшырак эшләгез. Труппа. Рүзилә, син мине аңламадың. Актерлар җыялар Камал театрына. Аларны ничек җиткергәсең бу яңа театрга тагын? Тамашачы күп, безнең тамашачыны кызыктырыгыз, җыегыз. Аңламадың син. Тамашачы түгел. Син мине ишетмисез. Актерлар. Актерлар хәзер театрга актерлар җырлый. Син киләсең дә җырлап китәсең. Менә сез әлбәттә. Алайса ул бина просто арендалы бина булачак. Аренда бинасы түләп белә алына торган университет. Мин килешәм Зөлфия ханым белән, ике телле булырга тиеш, чөнки музыкаль театр ул коммерция жанры, барыбер ул коммерцияга якын, һәм ул зрелищный дип әйтәләр бит аны, бар анда мюзик. Әгәр дә ике телле булсан да, чыннан да төрле жанрдагы әйберләрне куярга була, мюзикта булсын, оперетта булсын, операда булсын, рок, опера булсын. Мәсәлән, шул Мариинский театрының башка театрдан алса, алда бит берничә сәхнә бар. Анда эксперименталь сәхнәләр бар, анда мәсәлән нидер яңа әйберләр куела, яшь авторларның әсәрләре сынатыла, бар аларның классик сәхнәләре, анда инде классик әсәрләр куела. Бездә менә шул юнәлештә эшләп китсәк, халык, әгәр дә әсәрләр язылса, халык
югары сыйфатлы әсәрләр язылса, халык тамашачы татар телле әсәрләргә дә йөрәчәк дип уйлыйм. Менә бу әсәрләрне кем язачак соң? Бу бүгенге көндә чыннан да спектакль язучы драматургмы, бу бәлки җыр язучы сүз авторымы кем ул? Бу тандемда эшләнелә торган эш, әлбәттә, ул бер композитордан, ләкин анда драматургтан, либретисттан гына тормый. Ул шул ук менә театрның җитәкчелегеннән дә тора, чөнки театр җитәкчелеге команда җыя, ул команда белән эшли торган эш. Бездә композиторлар күп, менә Эльвира ханым да басып тора, аны да әсәре язылган күптән түгел генә, шул ук ул Шариф операсы куелмаган тора. Шул ук менә без Миләшә Хәйруллин белән язган Кавыйсарлар операсы, ул менә концерт рәвештә генә куелган. Эльмир Низамовның әсәрләре бар, Зөлфия Рауповалар бар һәм башкалар әсәрләр бар, чөнки композитор бит тумалдан гына Музыкаль материал бездә бар. Бераз либретто авторлары белән бераз аксы бара, чөнки аксы. Корали Нияз Рауфович, менә безнең күз алдында гына булган берничә ел элек, менә күпме еллар дәверендә Алтын Казан чыкты, аны урамда күрсәттеләр. Нидә, кайсыдыр бинада бик зур опера булды ул, Кави Нәҗмине, Кави Сәрвәрне әйтеп уздыгыз, Кара Пулат операсы чыкты, безнең Тинчурин театр бинасында чыкты. Менә шул әсәрләр алар бит инде җыелды күпмедер дәрәҗәдә. Анда бит инде унга хәтле сонарлык опералар бар безнең. Эшләтеп җибәрер өчен театрны, Эльмира, бар бит инде репертуар. Беләм, ул әсәрләр генә җитми, репертуарны туплап, менә шушы менеджер буларак мин әйтә алам, чөнки мин эшләп карадым инде ул әйберне, форумнарда уздырдым, үземнең концертларны да, зур проектларда, аны для Примаверда эшләгән елларымны искә алып сөйлим инде мин моны, чөнки мин 5 елга якын башкарма директор булып эшләдем для Примавераның бөтен чит ил гастрольләрендә оештырган кеше һәм ел дәверендә концерт сезонын алып барган кеше даими рәвештә. Шуңа күрә моның проблемаларын белә күрә сөйлим мин моны. Әлбәттә, менә Айдар дөрес әйтте, без бар инде ул композиторлар. Әлбәттә, без бит инде бармак белән генә санарлык. Менә алга таба яшь буын арасында татар фамилиялары күренми. Без дә инде һәр урта буынга киреп барабыз. Булганнарын эшләтер өчен яңа бина ачып тәэмин итә алмабыз без. Чөнки моның бит чыгымнары бар. Монда беркадәр пессимистик фикерләү, ләкин менә бездә Зөлфия ханым да шәкертләр тәрбияли, Миләүшә Шәйхетдинова да шәкертләр тәрбия. Һәм яшь буын бармы безнең менә шул музыкаль драма театрында эшләрлек бер 10 елдан соң? Эльмира ханымның әзгенә тынычландырыйк әле. Бу сорауны мин үземә инде җитәкче буларак күптән куйган идем һәм бу менә тапшыруга чакыруыгызга бик зур рәхмәтлемен. Әйтәсе килә, әгәр дә без эшләп карамасак, без нәрсә буласын белмибез. Шуның өчен теге дөньяны үзгәртәсен килсә, үзеңнән башла диләр бит. Мин үзебезнең 18нче Масур Музафаров исемендәге мәктәбебездә, музыка мәктәбендә бу эшне инде без башлап җибәрдек. Безнең инде 4-5 ел менә шушындый музыкаль театр кружогы бар инде бездә түгәрәге. Анда балалар йөри. Ул теге өстәмә түләүле түгел, ул менә сольфеджио, музыка әдәбияты кебек үк шундый төркем фәне. Анда кемнең йөрисе килә, шул йөри. Һәм без балалар белән, менә мин үзем дә укытам музыка әдәбиятын, татар музыка әдәбиятын укытам. Алар дәресләрдән соң алып киләләр, мин аларга опера куям, балет куям, алар нишлиләр? Алар җыклыйлар, аларга кызык түгел, алар аңламыйлар, чөнки алар аның белән менә таныш түгел эштән, әгәр дә алар эшеннән менә шушыны үзләре опера язып карасалар, кызык булмас микән дип, Һәм мин менә балалар белән сөйләштем, алар әйтәр, нәрсәсе бар инде анда язуны аны диләр. Әйдәгез язып карыйк дибез, Без менә алар уйлап таптылар, үзләре жанр детектив опера анда, Яздылар либреттосын, көен үзләре яздылар, үзләре башкардылар, үзләре уйнадылар, инструментларда, үзләре җырладылар. Ничә яшь кызлар бу? Бу чыгарылыш классы иде, 7-нче, 8-нче. 12-14. Аларга шуның кадәр ошады бу процесс. Менә шул йоклап утырган җирдән, алар янып киттеләр. Һәм икенче опера куйганда, әле бик кызык операда төрле опера була бит, балаларга кайберсе кызык, кайберсе юк. Аларның күзләрен күрсәгез, алар уже уйлар, монда артист булай киенгән, моның либреттосы, менә алар җанланып киттеләр. Һәм әгәр дә без менә музыка мәктәпләреннән башламасак бу эшне, безнең булмый инде ул кадрлар. Һәм менә бу яңа туасы
музыкаль театрда дагы неме? Мәсәлән, мин бренди лабораториялар булдырырга, менә балалар белән эшли башларга, профессиональ композитор бар, режиссер бар, драматург бар, эшләсен балалар белән. Һәм менә без шул аларны үстерерик бу кадрларны. Шуннан да сез әйтәсез, лабораториялар, монда бит әле тулы музыкаль театрына түгел, шушы музыка дөньясына бәйле тагын кемнәргәдер бер мәйдан булырга мөмкин. Күзаллап карыйк әле, тагын кемнәрне утыртырга була әлеге түбә астына эшчәнлек өчен. Коллегалар, мин пессимистик рухтан дип әйтеп, тагын бер ассызыклап үтәм. Менә бүгенге әсәрләрне минем шулай ук менә опера театрына мингезәсем килә. Шуңа күрә милли труппа булдырыйк дип әйтәм. Мариинский театрдан үрнәк алып, булсын безнең тагын бер шушы кеше труппа. Ул булсын милли кадрлардан төзелгән безнең консерваториядан студентлар инде анда 3нче курстан ук йөри башласыннар, анда инде постановкаларда катнаша башласыннар. Менә шушы бүгенге көндә инде булган әсәрләребезне инде куя башларга кирәк. Һәм афишада инде ул 2-3 тапкыр айына ул же даими рәвештә чыгарга тиеш дип әйтүем. Шул консерваториядагы опера студиясын син шунда күчермәкче буласың, шулай бит, Эльмира? Бинага килгәндә инде менә шушы безнең була карыйбыз, шушыннан әзерлек шушы Камал театрында инде милли үзәк дип тә бит инде сөйләштек без аны, милли үзәк булдырырга. Һәм бүгенге көндә әлбәттә менә бу милли үзәкнең бөтен яктан тәэмин итеп, бөтен гастроль эшчәнлегендә, репертуар эшчәнлегендә алып барырлык дәрәҗәдә безнең җыр һәм бию ансамблен әйтер идем мин, Казан бию ансамблен әйтер идем. Менә шушы коллективларны шушы бинага туплап, алар менә бер уртак концепция белән инде шулар арасына инде яңа әсәрләрне дә кертеп җибәреп, үрелештереп, менә шулай итеп алып барса. Мәдәният сарае булачак. Юк, менә опера һәм балет театрында менә шул катлык урын алганчы, менә Камал театр бинасын алу яхшырак түгел? 8 урынны ничек тәэмин итәсез? Ничек тәэмин итәсез? 8 урынлык зал җыя аласызмы сез? 30 көн Туристлар турында онытмыйк. Безнең бит әле Казан барыбер дә соңгы елларда бигрәк тә туристлар агымына чыннан да сөенеп туя алмый. Бәлки монда күпмедер өлеше, чөнки мин үзем хәтерлим, кайбер чит илләргә чыннан да махсус туристлар өчен төбәлгән репертуарлар, төбәлгән шундый театрлар бар. Барбы шуның? Шуңа күрә ул бик милли булырга тиеш аның репертуары. Мин килешмим менә Зөлфия белән, Айдар белән дә. Чөнки чынлап та Казанга киләр, чынлап та татар культурасы белән таныш булу өчен. Урыс культурына килгән кешеләр Нижний Новгородта, Самарада да күрә алалар. Шул театрларда. Милли, ләкин төрле телдә булып чыга. Нишләп төрле телдә булсын? Татар телендә? Татар телендә әлбәттә. Тәрҗемә белән карарга. Ул бит музыкаль театр. Ул либретосын укый. Тукта, син Вердине тыңлыйсың итальян телендә. Син что, итальян телене беләсеңме тегәл? Я француз телене, я инглиз телене, персылны. Ул теге 17нче гасырда булган инглиз теле ул бер бүгенге көн телгә шамаган. Драма булса, Безгә драмасын кусмасак, драма ничек хәзер менә? Хәзер Камал театрында 2 телдә синхрон тәрҗемә бара. Һәр кич сайын. Хәзер техника бик алга киткән. Тәрҗемә Юк, проблемасы. бunda проблема юк. Телисеңме? Наушник белән хәл телисеңме? Титрлар җибәрәсең. Проблема юк. Техник шишелеше табылыр. Бunda әйтәмеш концепция булырга. Ул чынлап та менә шу концепт сез менә ни өчен менә мәсәлән миңа Эльмира фикере бераз шап бетермим. Ул дөрес әйтә. Аяк күзе белән карый бик теге шу инициативаларга. Җитәкчек үзлегеннән. Әйе, тәҗрибәле кеше буларак. Шулпасын ашап караган улар. Ләкин ул тәкъдим итә торган нәрсәләр ул сборная солянка булып чыга. Без булай да менә шушы сборная солянкалардан бераз тукландык. Чөнки 90-нчы еллардан башлап, менә шушы мәдәният сарайлары, кайбер театрлар шуңа әверелеп бара. Театрның үз ние бул, үз атмосферасы, үз мөхите, аның үз ул чынлап та үзгә бер сәнгать. Әгәр бүген синең әлбәттә, ул элек тә шулай бар, элекеге Камал театрында да. Ну, бер атна Казан бию ансамбле, август айында Салават һәм тагын ниндер теге, ләкин кунак буларак. А монда хуҗалык турында сүз бара. Әгәр хуҗа, синдә хуҗа, миндә хуҗа, кем түбәне шис тарта, уже сразу бәхәс чыга. Шулай бит. Урысча әйткәндә үсе меня нигде все без глаза. Ләкин 90 еллык тарихы булган җыр һәм бию ансамбленың шулай ук бинасы да юк, сәхнәсе дә юк. Теге менә үзенең тулайым алганда бинасы бар, ләкин аларның сәхнәсе юк бит. А менә сез курыкмыйсызмы? Барыбер бер конкурентка ортачак бит инде Зөлфия ханым. Сезгә дә тамашачыларсыз. Шуңа куркып утыра бит инде, татарча булмасын. Рузилә, мин бөтенләй курку хисе юк. Миндә мин нәрсәдән куркырга тиеш соң, белмим. Мин хәзер инде
Михаил, балалар укыта, миңа шул хәзер бик мөһим. Кадрлар әзерлим мин булачак театрлар өчен. Шул менә үзләре нишләп куркып утырыйм мин. Кадрлар җыела, башларга кирәк, башларга. Чөнки әгәр без менә бүген дә, иртәгә дә, бер секундга дә менә шулай сөйләшеп башларга кирәк. Кемнедер куярга кирәк, бер ел эшләсен договор буенча. Туры килмәсә, башканы табарга. Неужели безнең җитәкчелек кадрлар юк? Музыкаль театрыбыз буенча безнең фикерләр, уйлар бик күп, ләкин сораулар аннан да күп. Кызганыч бер тапшыру кысаларында гына барысына җавап эзләп бетереп булмый. Ләкин менә бүгенгесе әлегә кемнең өчендер уйларга җирлек биргәндер дип без сау булашабыз. Башларга кирәк дип әйтте Нияз әфәнде. Тәвәккәлләргә кирәк.